Мәдәният дөньясында тапшыруның иҗат төркеме сезне мәдәни башкаланың нәкъ үзәгеннән сәламлый. Исәмсез, хөрмәтле тамашачылар. Әлеге вакытта без Петербургта артта Фонтан, Каневский проспект, инде уң ягыбызда Товстоногов исемендәге зур драма театры. Бүген әлеге данлыклы бинада Галиәскәр Камал театры үзенең көтелгән гастрольләрен башлап җибәрәчәк. Гадәттә моңсу һәм яңгырлы Петербург безне шундый матур кояшлы көне белән каршы алды. Әллә бу кояшны без үзебез алып килдекме? Соңгысыдыр, чөнки Петербург халкы татар театрын 25 ел көткән һәм милләттәшләребез өчен бүген чын-чынлап зур бәйрәм. Сагындырылган. Көтелгән. Бик үзенчәлекле. Моңлы, музыкаль. İştelikli. Peterburg gastrolleri Tavstanogov teatrında. Шулай, дулкынландыргыч, ашкынулы, рухландыргыч гастрольләр дип тә өстәргә буладыр. Югары хисләрне читкәрәк куеп торып, эшкә тотынырга кирәк. Чыннан да күңелдә нинди генә ашкынулы хисләр булмасын, киңлекләр яулау өчен хезмәт кирәк. Без килгәндә зәңгәршәлгә декорациялар әзер иде. Димәк, монтировщиклар алдан ук аның хәстәрен күргән. Театрның башка хезмәткәрләре исә тырыш кырмыскалар кебек шунда ук эшкә тотынды. Анасың әле. Әйе, güzel апай, әйттермим дидегез бит инде. Без бик хисләнеп бүген утырабыз, чөнки без беренче тапкыр мондый Петербургта бу театрда уйныйбыз. Onda bit Sovet илинең иң зур артистлары эшләде бу театрда. Без шул вакытта гастрольдә булган идек. Ул вакытта халык күп йөридер. Анда частрак килә идек. Бик озак булмадык. Шуңа күрә безне оныта төшкәннәрдер, бәлки сагынып көтәләрдер. Иң төп максатның берсе татар халкын, менә монда Санкт-Петербургта яшәүче татар халкын аларның берләштерү исәбе белән. Чөнки без яхшы беләбез, безнең халык ул беразна читкә китсә, ул төрле төркемләргә бүленә башлый. Минемчә, театр иң төп юл менә безнең халыкны берләштерергә. Аңа яңадан менә татар үз милләтенә, үз ахаңа кайту, үз моңын яңадан ишетү, чөнки аннан да югарырак бер нәрсә юк. Калганы бөтенсе вак. Гастрольләрнең зәңгәршәлдән башлануы очраклы түгел. Әлеге спектакль татар теленә моңына сусаган күңелләргә туры юл яручы. Ә андыйлар күпләр. Театрга аларны әнә шул сусау алып килгәндә инде. Бөтен татар халкы бәйрәмгә килгән кебек, Сабантуйга килгән кебек, ниндидер зур майданга килгән кебек, җыелышка килгән кебек, бер-берсен күрергә шушы театрга җыелышалар бүген. Шушы спектакльнең булачагы һәм дә Камал театрының килүе турында хәбәр булгач, мондагы милләттәшләребездә без үзенә күрә бер рух сиздек.
ягъни ул күтәрелеш булды. Һәм чыннан да татар милләте ул элек-электән театрны яраткан, ул театрлы халык. Һәм шуның белән бергә менә Петербургта да аның барлыкка килүе, чыннан да безнең мәдәният башкаласы буларак без аны илебездә Петербургны саныйбыз. Әмма ләкин шулай озак дәверләр бында әле чын спектакльләрне булганнар юк иде. Иншалла, менә инде без җитәкчелек белән дә сөйләштек, шулай ук безнең театрның җитәкчелеге белән дә әйттек, бу безнең гастрольләр даими булып торсыннар иде. Гастрольләрне ачу мизгелләре. Товстоногов театры директоры Татьяна Архипованың сәлемләү сүзе, Татарстан Республикасы мәдәният министрының беренче урынбасары Эльвира Камалованың уңышлы гастрольләр теләүе дә хәзер инде тарихта калды. Кем монда кырын карый? С открытием. Ачылу белән уңышлы булсын. Залларыбыз тулы булсын. Онытылмаслык булсын Питер халкы өчен. Әсхатовый, айшығас. Сахнага чыгасы бар. Хәлбетте монда. Хәлбетте. Бик зур җаваплылык. Шуңа күрә хәлбетте бераз. Зал ничек, сез ничек тоясыз? Зал. Ну, тын утыралар, тыңлап утыралар. Сүзләрне җипләп. Булай бик җылы кабул итәләр. Бик бер шылганыйк. Монда башка төрле булыр дип Аллага шөкер итәт. Андый музыкальный театр күргән юк ие, татар телендә. Урыс телендәрендә йөргән булды, а музыкальный именно шундый матур итеп татар телендә театр спектакль күргән юк иде, беренче тапкыр. Зәңгәршәлдә беренче тапкыр. Әлбәттә, урыс театрларынан, спектакльләреннән бик отличаться итә һәм гел менә шуны күргәч гел иде булган сыман, теге улга кайткан сыман. Минем менә әби шулай әйтә, татар музыкасы уйнасам, менә теге үлгән кеше дә торып бии башлый. Менә шул инде ул, хотя халык музыкасы түгел, ул Сайдашев, ну Сайдашев ул безнең вот прям настоящий татар музыка, әйе, шул моңлары. Ни хәтле карамасаң да, гел дә анарга кинәнәсең, уйланасың, рәхәтләнәсең. Бик инде безнең мәдәният бай, Аллага шөкер.
Ничек булат җырлап чыктың? Менә бераз теге театрның акустикасына гына ияләшү бераз гына авырлык тудырды. Но ләкин аннары инде ахырга таба ияләштем. Арина, давай. Хәзер чыгабыз. Менә шулай хатын-кыз булып чыгабыз инде хәзер. Сакаллы мыеклы хатын-кыз. Гастрольләр ничек башланса шулай дәвам итә диләр. Беренче катлаулы да, җаваплы да көн тәмам. Зал тутырып килгән тамашачы артистларны спектакльдән соң кайнар алкышлар белән озак кына җибәрми торды. Бик әйбәт, бик матур булды. Мин бөтен күңелдән беләмен бөтен җырларын. Могу спеть вам что-то. Нет, я хочу, конечно. Вот поэтому я башта җыладым, конечно, бик каты. Аның кибит, бик. Сәйдәшкие. Зәңгәшәлдән бөтенләй гашык булдык артистларга. Бигрәк шул хәтле матур куйганнар, матур костюмнары, декорациялары. Бигрәк ошады, бик матур костюмнар, бик матур гына сүзләре, музыкалары бик йөрәккә ята торган. Так этот спектакль, как они играют, никто не может сыграть, потому что там их такие нюансы. Спектакль замечательный, я очень рада, что я посмотрела. Өлкәдән калган, яңа үзгәрмәгән гырыф-гадәтләр күчерергә түгел, алыштырырга түгел, дөнья үзгәрә дип, үзебезнеке калырга тиеш дип, без шулай дип уйлыйбыз. Бүген гастрольләрнең икенче көне һәм театр Хуҗа Насретдин спектакленә репетициялар башларга әзерләнә. Әйдәгез әле мондарагызык. Ничә ятасыз, ничә бетерәсез? Без костюмнарны кидек, сүзләрне кабатладык, режиссерны көтеп утырабыз. Внутренне без уже әзер. Ә менә Тавстаногов театрның идәнендә утыруыгызны сизеп утырасызмы? Әйе, әлбәттә. Долкынландыра бик. Без обычный тегендә утырдык кичә. Шундый рәхәт иде, Тавстаногов утырган җирдә, карап сәхнәне. Монда бик яхшы акустика. Зөлфир апа, хәерле иртә. Сәмсез. Мені төшірдіңме? Ял итәсезме? Менә йоклап киткәнмен. Көтеп утырам репетиция. Димәк, артист кеше теләсә кайсы җирдә йоклый ала. Картайгач. Без бүген Камал театрының актерларын уятабыз. Хәерле иртә. Хура, репетиция башландымы ул? Хөрмәтле тамашачылар, Петербургка йокларга килгәннәрме соң булар диярсез, ләкин актерлар арый, чит шәһәр, чит театр, атмосфера, тамашачы да бөтенләй башка һәм бераз гына катлаулы зал булды дип икрар иттеләр актерлар. Ләкин бит әле спектакль тәмамланды да, актерлар йокларга ятты дигән сүз түгел. Аларның кунакханәдә яңа спектакльләре башлана. Ләкин бу турыда бүген кирәкмәс. Гөлшай интектирәсезме? Кызларны, егетләрне. Алар интекмиләр, алар үзмине эзләп кенә йөриләр. Распевать итәбез дип, тик җырлыслар гына килеп тора кызларны. Хуҗа Насретдин узган ел премьерасы. Ул Академия театрында 7нче тапкыр куелды. Фәрит Бикчәнтәев үз хуҗасын үзенчә чишә. Нәкый сәнбәт пьесасы белән серия язучысы Садал Ванусның әсәрен берләштергән. Спектакль махсус интеллектуаль яктан әзерлекле тамашачыга юнәлтелгән. Уеннан бигрәк биредә фикер алга чыга. Куркыта бездән соңында бер хәл булмаса ярар, без берәр кая берәр нәрсә уйнап китсәк, безнең арттан бер әйбер чыгып кала. Хуҗадан соңмы? Хуҗадан соң әйе. Әни диебер. Менә карарбыз инде. Мәсәлән, без моның белән Екатеринбург каласына бардык. Екатеринбургка бага шундагы районның җитәкчеләрен урыннан алдылар. Бер нинең оешманың инде, шуннан соң халык бер дулкынланып алды. Һәм гомумән хуҗа ул мәсәлән Киевта булып кайтты. Киевта күрәсез нәрсәләр башланды. Парижда булдык. Парижда бит әнә Аллам сакласын, инде шартлатулар булды. Шуңа күрә миңа калса, Аллага тапшырып Питерда исән саулыгын яшәп калсын иде безнең арттан соң дигән теләктә кала.
Сергей Скоморохов менә шундый хуҗаның үз дөньясын тудырган, шундый декорациялар белән менә Бики картның алмалары. Бу спектакльдә әлбәттә аны кабачаклар хуҗаның кызы белән кияве. Бу алма һәрвакыттагы шәйне тешләп кабарлык түгел, бу чын алмалар түгел, бары тик бутафория, ләкин аларны шул кадәр чын итеп кабалар, тешлиләр, хәтта инде авыз сулар килеп утыра залдан караганда. Алмалар бары детальләр генә. Ауыш декорациялар хуҗаның башкалардан айырмалы дөньясы гына түгел, бүгенге безнең чынбарлыкта. Кабартылган шарлар өстәгеләрнең буш куклыгы, фильмның да үз вазифалары. Рәссам эшенең шартлылыгы, бераз гына карикатурага тартымлыгы гомум стилистикага комачау итми. Слон как бы образ такой жестокой власти, большой слон, который объел этих людей. Он стал огромный, как мыльный пузырь. Их раздавил. Сәхнәгә чыга торган ишәктә безнең бүген бик фәлсәфәле булачак. Чөнки ул баскычтан төшер алдыннан башта репетиция ясап алды, төшеп буламы, төшеп булмыймы. Шуннан соң үзе канәгать булгач кына менә миңа ияреп төшәргә ризалык бирде. Аңарчылда ишәк кая безнең? Ишәк хәзер ул ял итә. Анда барсак буламы? Була, хәзер ул үзе килергә тиеш. Кайдара, исе килми әле. Ул монда беләсезме, Нева суында җуалар. Нева суы ул менә шул исләрне, микроб чыгара торган ниләрне бетерә икән. Бу минем кызым Сәлви. Бу бераз шулай сәерләнеп китә ул. Монсы минем кияү, булар да шундый сәйрәк. Монда хуҗагына менә адекватный, шундый логик кеше, аны чорнап алган бөтенесе шундый сәерлек. Безнең тормыш үзе шундый сәер. Менә шушы сәер дөньяга ниндидер хуҗа кебек акыллы фикерле кеше эләгә дә аңа бөтенесе дә җүләргә караган кебек карыйлар. Шуңа күрә хөрмәтле тамашачылар, әгәр дә сез үзегезгә берәр якыннарыгызны җүләргә сәер кешегә караган кебек сизәсез икән, бер дә борчылмагыз. Сез акыллы кеше, ә сезгә сәер итеп караганнар үзләре бераз җүләрсеманараклар. Хуҗа Насретдин дә бердә караганым юк. Теге Фәниз Җиһанша ишекләр белән атнаным. Шуның ишек белән килделәрме? Әйе. 5 спектаклена да билет алдым. Интернеттан февраль айында алып куйган идем. Сезнең тапшыруны карагач, мәдәният дөньясын карагач, ТНВны гел карыйбыз. Но бу бит чынлап та карагач, бунда тагын икенче хисләр. Монда хисләрне әйтеп бетергесез. Шундый яхшы булды. Бик зур рәхмәт шулай килгәнсез безгә. Без спектакльләрне бик яратабыз. Бүген дә килдек, тагын киләбез. Каждый раз, как только приезжает этот театр, я бываю. Обязательно. Вот и 25 лет, и еще раньше они выступали, я помню где, это было в Балтийском доме, он так и назывался. Я люблю этот театр, я знаю этих актеров. Фырсат булганда инде татар театрын безгә бик танысык. Шуңа күрә без инде килдек. Монда һәм дә Камал театр Хельсинкигә, Финляндиягә aslında bir 5 тапкыр килгәндер инде, һәрхәлдә, бәлки 6-да. Но үзләрен бик якын күрәбез. Бу Галия Аскар-Камалныкы 4 спектаклен алдым. Шундай яхшы уйныйлар. Мен инде 20 ел тому назад булган идем бу театрда. А хәзер вот заново, как будто вот вновь яңадан туган шикелле булдым. Спектакльгә килеп, җырлыйып торасыз. Менә ничегрәк, нинди хисләр сездә бүген? Минем ишемдә ут дөрли бүген, ут дөрләй. Вот так. Сез сахна артында да мәхәббәт уйныйсыз. И не только. Ансың. Башланабыз. Самолет ышканда киткән торган без көтеп. Свет, звук готовы? Где реквизит, да? Свет готов. А күпме түзәргә буласың әле ул филгә? Бетте түзмә. Ул санатта бөтен шешлекләрегезне таптап бетерде. Кичә урамда үскән һәр агачны сандырып та чыкты. Мөхәммәд Хәсәннең йортын җимерде. Әле янында булмаган, әйдә булган булса. İçi Abdülhadir'i toxtadı. Mənə bir atlayın uğrun üstündə yatar. Sulhova diyen sanat var mı? Filge avşatları olmuşlar. Gittiler.
Кичәгенәк шундый зур вакыйга булды безнең өчен. Халык тулып килгәч, күңелдә инде мондагы кешеләргә рәхмәт, бик зур рәхмәт татар халкына. Шуңа күрә бу беренче адымнар булып, яшьләр инде исән-сау килеп тагы шушында уйнарга сыналарга. Шул гына теләк. Бүгенге спектакльнең әле без яртысын гына ойнадык. Спектакльнең тәнәфескә кадәр бик әйбәт кабул иттеләр. Күренеп тора, ишетеп тора реакция. Хуҗасының рөхсәтеннән башка тотынсаң тибәргә дә мөмкин. Ничек хәлләре? Әйт берәр сүз. Әйт әле. Мин килдем дигән. Микрофонда ошый. Яра, уңышлар сиңа. Мискел буларга мөмкинме киреләнеп чыкмаска? Казаннан башка бер җирдә дә андый кирелек күргәнем юк. Казандагы ишегез бик кире. Менә күп Уфада булдык, Екатеринбургта булдык. Менә монда булдык. Әле Аллага шөкер. Алар үзләре сәхнәгә чыгарга атлыгып торалар. Каушатмыйм. Ничек инде каушарга юк. Спектакль булганда каушап булмый. Каушыйсың бераз гына инде премьера вакытында. Аннан соң инде профессиональ белемнәр эшли башлый. Алымнар эшли башлый. Кауша ул премьерага хасай бер. Шуңа күрә беренче премьерны карау бик кызык түгел. Спектакльне карарга кирәк шул 6-нчы, 7-нче спектакль вакытында. Менә анда инде артистлар рәхәтләнеп уйный башлыйлар, тоялар, әсәрне тоялар. Sonunda bilinçliler uşanmasın, isimleri, kültür var. Петербург халкы яңа хуҗаны ничек кабул итте соң? Спектакльдәге мәгънә катламнарын аңлап җиткердеме? Символ метафорлар тамашачы тарафыннан укылдымы? Кырлы уйлануларга бай шундый әйтемнәре кайвакыт шаккатасың инде. Кыз фамилиям Насретдинова, так что Хадижа Насретдинова минем мәктәптә кызыктылар, сезнең бабагыз түгел дип. Безнең күңелгә бик хуш яза торган. Без күптән көтеп алабыз моның өчен. Спектакльләр безгә бик кирәк. На самом деле история и сам герой нам известен с детства, с советских времен. Мудрость, восточная мудрость, граничащая где-то с хитростью, возможно. Ну, вообще интересно. Спектакль бик шады, бик матур. Бу спектакльне караган юк иде әле. Камал театрының монда Петербургта күрүебезгә бик шатбыз. Гастроль көннәре башка мәдәни вакыйгалар белән дә үрелеп барды. Тәүге көнне камаллылар режиссер, педагог Георгий Товстоногов каберен ят итте. Шулай ук элеккеге татар бистәсендә урнашкан Тукай һәйкәленә чәчәкләр куйдылар. Әлеге һәйкәл Габдулла Тукайның тууына 120 ел уңаеннан Татарстаннан Санкт-Петербургка бүләк. Япь-яшькеле киткән шагыйрь, шундый зур шәһәрләрдә аның бөтен җирдә һәйкәле бар. Һәм мин үземне бәхетле дип саныйм, минем скрипкамда бүген дә менә монда яңгырады. Спектакльләрдән ял иткән көндә Царское селога юл тоттылар. Пушкин укыган лицей, Екатерина сарае, данлыклы Александр һәм Екатерина бакчалары онытылмас тәэсирләр калдырды. Бу бит безнең тарихыбыз, бу бит безнең рухи азыгыбыз. Менә яшьләр шунда килсеннәр иде. Шунда рухи азык алып, каядыр үзләрен кеше итеп, үзенең шушы илнең бер баласы итеп хис итсеннәр иде. Әлеге ишектән мин бүген соңгы тапкыр чыгам, чөнки 4нче көн иң җитди көннәрнең берсе сәхнәдә Дон Жуан спектакле. Һәм аны карарга дип Мәскәүдән Алтын битлек театраль премиясының эксперт советы килә. Бу исә 15тән артык тәнкыйтьче һәм театр белгече дигән сүз. Шуңа күрәдер дә актерлар бераз
дулкынланалар. Алар үз эчләренә кереп бикләнгәннәр, сүзләрен кабатлый. Һәм без аларны сәхнә артында борчымаска булдык, зиһеннәрен чуалтмыйбыз әле. Менә бу сүзләр бүген безгә дә кагыла. Спектакль вакытында диюбез. Аңа кадәр исә сораулар белән мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Минем ролем кечкенә булса да, ләкин мин барыбер спектакль өчен дулкынланам. Үзебезнең артистлар өчен һәрбер ничек бүген бара икәнен тыңлыйм. Дон Жуан премьера. Татарстан театраль даирәсе тарафыннан әлеге спектакль хуплап каршы алынды. Сыйфатлы сәнгать әсәре я акылга, я хискә тәэсир итә диләр. Бу нәкъ шул очрак. Һәм тамашачылар өчен генә түгел. Бик яратып эшләдем. Кызык. Бик драматургия ул юкка гына бик дип аталмый. Аны кайчандыр язганга күрә генә түгел, андагы темалар, ул темаларны ничек автор шише һәм билгеле тагын бер бик зур әйбер. Ул менә әйтик, Фәрит табый мен белән хәтта көрәште дип тә әйтеп була. Мин каяндыр инде. Үзем артист кеше инде үзен күргәнчә эшли, Фәрит абый үзгәртте, ачты бик күп әйберләр. Мин шуннан да рәхмәтле. Мин күптән болай кызыксынып эшләгәнем юк. Безнең спектакльнең куелышында Эльвира роле минем өчен бик катлаулы булды, чөнки ике чыгыш, алар капма-каршы чыгышлар, шуңа күрә шул кичкенә генә чыгышларда бик күп хисләрне тамашачыга җиткерергә кирәк. Шуңа күрә, әлбәттә, спектакль сайын эш процессы бара, дәвам итә, ул тукталмый, барбер аның гел уйлап җөрисең инде. Дон Жуанда ут, декорациялар, соңгы заман технологиялары кулланып эшләнелгән. Шуңа да сәхнә эшчеләренең хезмәте артистларныкы кебек үк җитди. Вещь достаточно знакомая, даже не об этом. Потом хочется не сюжет подчас смотреть, он и так понятен будет, а хочется посмотреть. Вот я не видела никогда татарский театр. А потом актерская игра сама за себя говорит, понимаете? Мы же слушаем оперу на чужом языке. Нам же тоже, мы слушаем голос, а здесь мы тоже смотрим игру, выразительность. Потом, мне кажется, свой какой-то стиль у них. Это известная постановка, мне кажется, будет очень интересно посмотреть именно вот в таком, как обрамлении, колоритном. İskitmiş doğru. Siz ne söylüyorsunuz? Altı kere böyle kişi kasaplar gittik ki adam bilir. Ulan. Zeynep ben yok sen bakma. Yara. Kalıptısın medicinasız var mı? Ama yaşamazsın. Lakin efendim başka bir mesleklerimde söyleşiyle ya bu kiyim milat akıl isti. Benim sizin mesleklerimde daha seçesim bile. Yok. Ну, у нас мнения разошлись. Мне понравилось. Вот, Что вам понравилось? Ну, скажем так, мне понравились два основных вот исполнителя. То есть вот они мне понравились. Очень. Ну, а мне вот мешает немножко татарский колорит. Понимаете, мне кажется, он забивает самого Мольера. Мне не нравится сама трактовка вот современная. Ей больше вот это не нравится. Мне больше, я все-таки классический вариант люблю. Как бы эмоции зашкаливают, конечно, так сказать, на татарском языке это более, так скажем, чувства выражены ярче, мне кажется, интересно. Я просто наслаждаюсь игрой. Мне приятно. Актеры играют просто восхитительно и очень эмоционально. Мне очень нравится. Сам спектакль интересный, забавный.
очень нравится оформление. Оно, когда высветился контровыми, стал виден арьер сцены, такой объем появился, очень красиво. Я вот нигде не видела этого. Это так просто и оказалось, и очень образно, действенно. Никогда не видела. Странно даже, что никто до этого не додумывался раньше. Шикарный спектакль, такой эмоциональный, столько получили вообще восторгов, ну, просто великолепный. Своеобразное видение, очень прекрасное на татарском языке, на родном языке, вот на нашем. И такое восприятие сильнейшее. Я подошел к Фариду Бекчундаеву, и у меня слов не нашлось столько сказать. Я говорю, я просто был потрясен, правда, потому что это, я говорю, спасибо тебе за такое видение, за твой талант, которым тебя одарил Всевышний. Потому что это, знаете, можно, вот, скажем, о солнце говорить многое, да, то есть вот оно теплое, оно светлое, оно яркое, оно греет. Но можно еще что-то найти и такое совершенно удивительный, который, может быть, другой человек не увидит. И вот он увидел и преподнес нам совершенно такое решение. Это удивительно совершенно. Это мастер. Хорошая постановка, прекрасные актеры, интересная трактовка. Очень современно. Башта сейрек деген тыйылган иде, аннары барабыр уже ахырына килеп җиткәндә общее впечатление алсак барып бик шат инде бөтен кешегә. Очень понравилось. Артисты замечательные. Девушки, молодые люди, такие, ну, горящие глаза, и прямо, ну, очень понравилось. Не ожидали. Замечательно, очень понравился, прекрасный спектакль, такие молодцы, прям душа радуется, что в Санкт-Петербург приехали. Спасибо огромное. Мында да буш күрүгүчө. Хурматтуу тамашачылар, әлі сағат 5 кенә инде банкрот спектакленә бүтін костюмерлар тарафынан артистларга тапшырылган. Менә ким тапшырганда язылган? Әнисе, Альмира. Ягъни монда менә без 3 көн күзәтәбез, һәрбер кеше, һәрбер театрның һәрбер хезмәткәре үз эшен шул кадәр төгәл башкара, төгәл белә. Бернинди монда буталчыклыклар да юк. Һәм инде менә бу театрны тере организм диләр бит. Менә без бу көннәр эчендә моңа чыннан да
инандык. Хәтта карагыз, Товстоногов театрына Радик Бариев, Искәндәр Хайруллин, Илтизар Мөхәммәтгалиев дип ишекләргә язылган һәм менә шушы язулар спектакльгә карап көндә үзгәреп тора. Ягъни шул кадәр безнекеләр әлеге театрга хуҗа булдылар. Сәмсез. Хәерле көн. Хәерле көн. Валлаһи, Бигудилар. Бигудилар белән Питер буйларын сагынганбыз. Бүтән җиргә җитшәс килә. Вакыт аз, бүген кайтып та китәбез. Без әлеге вакытта театрның иң кире актрисасы янында, ягъни инде төп геройларны башкаручы Галия Бану һәм Мәйсәрә. Гүзәл Гөлбердиева. Гүзәл, нишләп менә син безнең камерадан качып йөрисең? Качып дип инде нәрсәдер кылган кеше шикелле мин интервью бирергә яратмыйм. Гастрольнең башында ук бар идегез, бит инде ахыргы көннәр якынлаша арытмадымы? Юк, арытмады. Монда арытырга без бит бер гаилә артистлар белән. Безгә менә бер-беребезгә ирешәбез, бер-беребез белән күбрәк аралашыбыз. Театрда бит инде Казанда бик күп аралашып булмый хәзер эш әзәгәннән әзәя. Шуңа күрә безгә бу үзенчә бер бәйрәм. Һәрбер театр тере организм. Зур мәхәббәттән туып төрле идея, уңыш һәм сынаулар аша ныгый, үсә, үзгәрә ул. Кешегә хас барлык начар һәм яхшы сыйфатларга ия театр. Битарафлык, кабатланулар барлыкка килсә, төрле авыруларга дучар була. Һәр вакыт яшь, сәламәт булып калыр өчен аңа да үзен һәр вакыт формада тотарга кирәк. Гастрольләр әнә шуның бер ысулы. Юкка гына гастрольләрсез театр, үле театр дип әйтмиләр. Көтелмәгән вакыйгалар булмадымы? Юк, андый вакыйгалар юк. Менә тамашачы әйбәт кабул итә. Без бик шат. Сәхнә артында димәл. Сәхнә артында да ватык җимерек юк. Барда тәртиптә, исән сау килгән декорациялар бар, җиһазларыбыз. Исән сау кайтырга да язсын. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Самолетта ұшқан кебек, хөрмәтле тамашачылар, әлеге вакытта менә банкрот спектакльне репетициялар тамамланды һәм мин мөмкинлектән файдаланып Сиражетдин яңа өйгә күчкәндә бара торган трамвайда йөрим. Менә бу трамвай, ул трамвай гына түгел, ул хәрәкәт, менә бу тәгәрмәчләр барсы да ул хәрәкәтне 20нче гасырда менә бу яңалык, ниндидер яңаруны аңлата. Һәм монда инде сез банкрот спектаклен күргән булсагыз, бу трамвай кинопроектор буларак та хезмәт итәчәк. Мардан соң инде мин театрга бөтенләй башка күзләр белән карыйм. Өй ничек салына спектакльдә нәкъ шулай туа. Нигезе сыналган Галиәскәр Камал әсәре булса, режиссура, актерлар уены, аның каркасы. Вак-вак детальләр, йортның бизәкләре. Инде хәзер 3нче спектакльгә килүем бүген. Зәңгәр-Шәлне карадык, Хуҗа Насретдинны. Лет 20 тому назад они уже приезжали, мы были и остались в восторге, поэтому решили еще раз. Ул чагында Казан егетләрен карадык, и татар хатыны ниләр күрмәй. Менә карыйм, шундый оживленно, шундый с удовольствием халык килә. Тагын очрашырга монда насыйп булсын. Фәридә апа, нәрсәләр тоттыгыз сез? Бу минем Гөлҗиһанга кул куйдыра торган карандашым. Менә үзем уйлап таптым да Фәрид шуны От башы кадәр. Әйе, кулланды. Алмас әйдә. Фәридә апа, барсы да тәртиптәме? Барсы да тәртиптә. Хәзер безнең трамвай китә, менә Радик трамвайга утырып китә. Минем трамвай. Карап торыгыз, синең трамвай. Төшерегез ярыймы? Безнең Казандагы кебек мөмкинлекләр юк, биредә круг эшләми. Круг булмагач, без мондагы мөмкинлекләрдән чыгып, үзебезчә кырдык инде действиене.
Рахмет. Bonjour monsieur, bonjour madame. S'il vous plaît. Мин дә шулай уйлайм. Я güzel. Ничек тамашачы кабул итә бүген уйнап буламы? Аллага шükür, бик җылы кабул иткән кебек, сусаган кебек халык. Менә матур татар костюмнарын, киемнәрен күреп, гармон тавышларын ишеткәч, әйе җырларын, киемнәрен күргәч, бик җылы кабул иткән кебек үзем тоям. Мин үзем шулай тоям, әйе. Исә апа, сез бүген генә күренәсез. Сагындырып кына йөрисез. Аллага шükür, сагындырып киләбез, сагындырып кайтып китәбез. Алла бер саллат теләсә, шулай изюминка булып кына килеп китәбез без бүген. Мине Питер халкы таң калдырды. Аларның шул кадәр игътибарлы булуы, һәр кешегә хөрмәт белән караулары, һәр килгән кунакка менә аларның шул карашлары таң калдырды. Рәхмәт аларга бик зур. Менә энергетик яктан ничек алар? Искиткеч бик әйбәт. Авылның тормышы саф тормыш, байлар, хәерчеләр, вот торганнарын күрсәтәләр. Я впервые на татарском спектакле, и для меня это такое открытие, удивительно, очень, и ощущаю такие сразу гордость, что являюсь как бы татарином. Жить надо честно. Шул турда спектакль. Так как я к религии хорошо отношусь, для меня чуть-чуть были, вот эти вот сарказмы, чуть-чуть они задевали, конечно, меня. Но в плане актерского мастерства, конечно, они превзошли самих себя. Мен күптән күрмәдем шундый эмоциональный, особенно вот ничек, атик главный геройлар инде шундый эмоцияларнан сценада идылар. Ул, конечно, шундый бек безгә ямлык күренде. Особенно bir artistige тиге артист не азгына тілсіз артист бик яхшы уйнады. Ой, бик яхшы уйнады. Просто молодец, артист натуральный. Біздің татар артисты. Но, во-первых, действительно было смешно, актуально, не скучно совершенно, было очень интересно. Я, к сожалению, не знаком с оригиналом, имеется в виду с текстовым материалом, но захотелось почитать это произведение. Иң мөһиме бу шәһәр безне бик үзитте һәм без шәһәрендә үзиттек. Тагын соңгысы булмас, әле өр-яңадан бүтән картина галереяларны күреп шатланырга, гаиләбез белән килергә дип китеп барабыз. Инде бик күп артистлар бүген менә самолетка ашыга, спектакль тамамланды. Һәм төп состав инде бүген китә, иртәгә бабайлар чуагына өлкәннәр калды. Бүген гастрольләрнең соңгы көне. Шуңа булса кирәк бераз гына моңсурак безгә. Бер атна эчендә туган йортка әйләнгән Товстоногов театры безне шундый җылы каршы алган Петербург халкы белән аерылу бераз кыйнырак булыр. Ләкин хушлашу турында сөйләргә иртә әле. Бүген тамашачының яраткан актерлары, өлкән актерлар сәхнәгә чыгачак. Бабайлар чуагында катнашкан артистлар янына әйдәгез без дә күз салыйк. Гастрольләрнең соңгы көне бүген. Шушы көннәр эчендә иң истә калган мизгилләр сезнең өчен нинди булды? Минем өчен дә иң истә калган мизгил менә Тукай һәйкәленә барып театр исеменнән чәчәк кую. Чөнки менә Тукайның 130 еллыгында шушындый шәһәргә барып, шунда аңа чәчәк куеп, үзебезнең халкыбыз исеменнән аңа рәхмәт әйтеп, аны зурлау әлбәттә иң зур вакыйгаларның берсе. Сезнең героегызның чәче башка төрлерәк әле. Ныгырак кызарган дип әйтимме? Шамыймы сиңа? Әйбәт бит. Пәрдә ачылуга берничә минут кына калды. Ничек? Шундый каушыйбыз.
Менә Петербург бит бу, яңа тамашачы, яңа сәхнә. Шуңа күрә каушата. Наил абый, бөтенсез бизәнгән, киенгән, сез нишәп мондый кыяфәттә? Бу минем рольдә киемем. Башта шушындый, бу бит мин научник кеше, математик нуйным, галим кеше. Шуңа күрә ул үзен-үзе бик карап йөрмәскә дә мөмкин. Ә соңыннан инде теге без гашык булган әби китәсе булгач, аңа киенеп кирәм. Анда мине тамашачы хәтта кайбер көнне шаккатып каршылап, вдруг ни рәхи гына бабай дип, вдруг килеп керде, шундый яздыланып, мәхәббәт шулай үзгәртә. Мостай Кәримнең мондый сүзләре бар. Театр ул гашыклар очрашуы, ә кино, телевидение, телефон аша мәхәббәттә аңлашу. Чыннан да театр тере аралашу. Тере аралашуны бер нәрсә дә алмаштыра алмый. Зин чүп-чар кайтып киттин, без уйнабыз бу. Paşam Halime, paşam. Üzümün kamralığından paşam, üzümün ortıma birer. Vakıtsızlık taşladı mı? Bir vakitsiz Halime, bir vakitsiz kamramin. İşimin düştüğün kamra. Dürüstsüz var. Rahmetsin Halime. Bir sözüm gitti. Yedi söz ince bu. Uzun başkası benim. Uzun ne? Öyle. Hatırlısın mesela. Eğer de bin ilden gitsem, sıyırışın kaderim bir teşekkür ederim. Sonsuzumuna bu sakal bir top sokandaydı. Замечательный спектакль, очень много юмора, замечательная игра актеров. Мелодика языка, так как я татарского не знаю, мне переводят так на ухо моя спутница. И тема очень хорошая, тема Родины, которая озвучивается вот именно возвращение и любовь к корням. И я думаю, что это очень важно и вненациональная, очень важная вот именно нота для вообще в современном мире. Шундай әйбәт актерлар, шундай профессионаллар инде күренеп тора. Белмим, вакытның ничек узганын да тоймадык, сизмәдек. Это просто живые легенды великого татарского народа. И с гордостью рада приветствовать на сцене нашего театра. Это действительно живые легенды мирового уровня. Спасибо огромное. Бабайлар чуагы быелгы гастрольләрнең соңгы ноктасы. Әлеге нокта урынлы, иштәлекле һәм матур булды. Кешенең тормышы каршы алу һәм затулардан тора ди бабайлар чагындагы Хәлимә. Ләкин ул кызына китми кала. Ә без исә Камал театры труппасы белән кайтыр юлга чыгабыз. Әлбәттә, менә шушы кайнар алкышлар, соңгы браво сүзләре һәм инде чәчәк гөлләмәләре быел соңгысы булса да, соңгысы булмасын татар театры тарихында. Бу матур башлангыч дәвамлы булсын иде. Шушы көннәрдә булган спектакльләрдән кайсы аеруча ошады? Аеруча иң беренчесе. Зәңгәрше. Зәңгәрше әле иң беренчесе. Хуҗа Насретдин бик күңелле булды. Дон Жуан да бик яхшы куелган. Бай сәхнә куелышы бик бай. Но монда килгәндә яхшы инде нине татар классикларына килергә. Хуҗа Насретдин ишәкне күргәч шаккаттык ул. Казаннан килгән ишәк дип белгән идек. Әмма авыррак, но артистларның уйнавы ничектер җиңеллек бирә, и аңлыйсың. Бик моңсу, һич тә аерылышасы килмәй. Яңадан тизрәк килсәләр иде, тагын да шундый матур очрашулар булса иде. Санкт-Петербургның публикасы кунак итеп рәхәтләнеп сезне көтә. Зинһар өчен килегез әле тагында. Бу эшне дәвам итәргә кирәк һәм көннәрен кыскартырга ярамый. Чөнки гастрольләр уртасыннан кызагана башлый. Бу театрның җитәкчесе белән сөйләшкәндә без анлар белән ниндидер уртак
фикергә килдек һәм киләчәктә бу эшне дәвам итәргә дип сөйләшүләр алып барабыз. Әлбәттә, алып барырга кирәк елның күплегендә генә түгел, площадка. Менә безгә бик яраклы һәм ярый. Шул ук вакытта бу театрны беләләр, Тастаногов исемендәге театрны беләләр, тамашачы килә. Тамашачыны ияләндерергә кирәк бер йортка, бер җиргә. Менә бу бинага татар театр килә дип әйтерлек булсын.